Хәйрле көн, Татарстан, хәйрле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Татарстан телевидениесенең хезмәт ветераны Әхтәм Зарипов шушы көннәрдә туган көнен билгеләп үтте. Тамашачылар әлдә булса ул куйган дистәләгән телевизион фильмнарны күңелендә саклый торгандыр. Шуларның 26-сы телевидениенең алтын фондына кергән. Әхтәм абый белән аның бакчасында очрашып, озак кына сөйләшеп утырдык. Зур тормыш һәм иҗади юл үткән күренекле режиссер белән әңгәмә кору күңелле булды. Әхтәм абый тормышка карата булган фикерләре, бүгенге яшәеше, алдагы эшләре белән дә уртаклашты. Шул әңгәмәнең кайбер өзекләрен сезнең игътибарга да тәкъдим итәбез. Әхтәм абый, менә сез 9-нчы дистә инде яшисез. Зур гомер уздыргансыз. Матур тормыш. Күп иҗади җимешләрегез бар. Ә менә гади генә сорауга тормыш ул нәрсә? Дигәнгә ничек җавап бирдегез? Тормыш ул гел йөгерүдән тора. Йөгерүдән тора, шул йөгерүдән торганга күрә тиз үтә. Менә шул 88дә булсам да тиз үткәнлеген сизәм. Әле башланмаган эшләр күпме, язмалар күпме. Шуңа күрә гомер ул тиз үтә торган бер әйбер. Иң гаҗәпләндергәне менә сезнең нәрсә булды ул? Иң гаҗәпләндергәне шул булды. Нинди генә эшкә тотынсаң да, шул эш кирәклеме, юкмы, кешеләргә кирәге булырмы дигән сорау туадыр миндә. Менә минем гаҗәпләндергәне шул булды. Нинди генә эшкә тотынсам да, мин сизәдерим, что минем эшем кирәк. Мин кирәклемен дип шуннан уйлайдырым инде. Менә үзеңнең кирәкле булуыңны белүдән дә зур бәхет юк. Ул 88дә дә шул ук, 90-ында да шул ук, 90-нан соңгысында да шул ук дип беләм. Үзеңнең кирәк булуыңны белеп яшәү. 29 фильм төшергәндә, димәк, сез белгәнсез бу фильмнарның кирәклеген, тамашачы ягыннан кызыксыну уятканнарын һәм аларның 26-сы телевидениенең алтын фондына кергәнен белеп торгансыз, димәк. Юк, белеп торам, хәзер генә беләм мин. Шулай икән, мен әйтәм, туктале, мин бит анда 29 фильм димен. Ну, шуңа миңа җавап итеп әйттеләр, 26-сы гына кирде аның Золотойга дип. Мин аны бармакның барсы да тешләсәң авырта, миңа алар барсы да Золотой. Мәсәлән, сайлап аласыз бер әсәр, име? Аннары ничек менә дәвамы ничек була? Әсәр сайлап алгач? Әйтик, Гариф Ахуновның Идел кызы дигән романы бар. Идел кызын укып чыктым да, Гариф абый өстеннән тора инде, ошаттыңмы, юкмы? Ошаттым мен әйтәм, Идел кызы. Ну, анда Идел кызы юк бит, анда главный кем әле? Гаппас хәзрәт главный. Ну, алайса яз Гаппас хәзрәт турында фильм эшлә. Гаппас хәзрәт турында фильмны караганыгыз бардыр инде, Гаппас хәзрәт дигән фильм. Ул бик удачный булып чыкты. Аны Гариф абый җырзале, әйтәм дип. Ну, Тукай премиясе бирәбез дип. Ул СССР Верховный Совет депутаты бирдерә аладыр. Мен әйтәм, әле Идел кызының кирмәдек тә бит, Идел кыз бөтенләй битерик эшләп. Аннан соң мен әйтәм, күз күрер. Менә шулай итеп, Әсгать Хисмәтов Гаппас хәзрәт Тукай премиясе алудан мәхрүм калды. Мин дә инде мәхрүм калдым. Аны Идел кызын эшләйбез дип. Но tuttu da Garif abi şundan sonra vapsa İdil kızın yazmadı. Romanın Gappas Hazret deyip çıkara başladı. Şimdi dekorasyonlar neler degende bu mümkünlük yok. Studiyaga da gına düşürülebilir. Elek anda tabiatka çıkığı yok. Birinci mertebe min çıktım tabiatka düşürüge indi, film düşürüge. Şundan başlandı indi. Siz bit baştan artist bulgansız. Һәм күпмедер ел сәхнәдә дә хезмәт иткәнсез. 13 ел. Менә бу Казан телевидениесенә килү, режиссер булып китү ничек булды? Ничек сез аңа ризалаштыгыз? Башка, гомумән алганда, башка борылыш бит инде бу тормышыгызда. Ничек килеп чыкты бу? Бабушка, как зовут?
Azamat deme. Şimdi azamat değilsin indi. Niye atlı değil? Niye atlı? Özün bilesin indi. Şirketke gülmünü satsa. İremdeki öfretünüydü. Староста, что бармось, переведи. Кобылка душ, бай. Кобылка душ. Как, то есть кобылка? Вот здесь летом на травах бывает ведь. Ну, что? Тихо. Тык. А мужика Афлатун говорит, мужик. Ничего не понимаю, обалдел, что ли? Бабушка в избуши Гамарданова усел бросила? Тиін? Да. Хорошо. Koyan iğne, bozgat tiyinini sin taşladın mı değil? Ne? Bozgat tiyinini sin taşladın mı değil? Ey Allah. Gıdaksınlığına karşı taşlagan idim. Taşlagan idim. Против греха брусал, говорит господин следователь. Брусал. Спросите, кто велел бросать? Кто? Да. Onu taşlarga kim koştu değil, kim kıtırttı değil ilmini sattay. Kim bulsun, iş buldu bir çöktü. Kabir, imansız. Ey Allah. Говорит, Сабирка, мертвят. Сабирка без имана, говорит, бает. Как то есть муртят, как то есть без имана? Вот сначала Ну, наши мусульманlar молитваны оқыған. как то есть? А потом грешился Богу. Как? Шуқынған. Ну ладно, понятно. Она хорошо знала, что было в этом узле. Шипкин училищесін бітіріп қайтқаш, 22 кіші қайттық бітенде бет. Ирка Сакаева диктор болып кетті, қиылмады. Валиулина Хақулға кегі ашығып Хақул жағына кетті. Солай тұрып біздің қалғанымыз 21 кіші қайттық. Мен зафлет бөлмәсінде тұрадырым. Ижау шәрінде малай бар, хатын бар. Оларны алып келерге мүмкіндік жоқ. Мен кетәрім дей башладым, кетәрге. Нишләп кетәсің? Біздің комитет председателі Михаил Филиппович Долгов еді, радио-телевидениеда. Вот аңа айтқан, кетәм деп жүре бір малайлары. Мені шақырды Долгов, неге кетәсің? Мен айтам, 70 сом оклад, квартиры жоқ. Міне сеңа 120 сом оклад. Режиссер болып істейсің. Театрыңны ташлама, ойна, мында буш вақытында кіріп тапсырулар істерсің. Мен солай етіп ішлей башладым. Бір ташландық фатирны берділер. Оның тәрізесі де, стенасы да жоқ. Тәрізесін тақта біле қағып, тұмалап, кіші тұрырлық еттік. Тұрып қонарлық етіп еттігінде, қатынны алып келдім енді сол атын малайынан, сол 60-шы елгі болым. Міне солай тұрып қалынды енді, әгер де бұны шушы кетем деген сөзіне шығармаған болсам, министр Рахматуллин Михаил Филиппович Долговқа шалтыратмаған болса, мен действительно кеткен боладыр. Ижевскийға, Ижевскийға да уже сөйлесінген еді. Онда да башы режиссер деген должность бар еді. Ижау телевидениесінде. Онда енді юғары білімні түгел, вапсы білімні кісілер жоқ еді. Соңа көре мен аларға бегей бәткені тамам боладыр. Онда барған болсам. Міне сондан қалынды телевидениеде әшлеу меңа нешік деп айтайым. Шын артист болғанлықтан меңа анда ауыр болмады. Әміне кішілер білен аралашқанда өзігіз иқтирам ете тұрған міне нендей айрым сифатлар бар? Кішіні нәрсе үшін иқтирам етесіз? Кішіні нәрсе үшін иқтирам етем, өзе болған үшін. Өзе бола алса, ясалма қыланмаса, ол уже құрметке лайық деген сөз. Çünkü ол өзін тоже құрмет етуші, өзін өзде де құрмет ете деген сөз. Өзін өзі құрмет еткен кіші, шейт кішіні де құрмет ете ала. Çünkü онда құрмет понятиесі табиғи. Міне шушы яқтан қарағанда құрмет еткен кішілерім көп болды телевидениеде, һәм қазірде бар. Құрмет етмегенлері де бар. Ірі болып қаланған кішілеріні. Ірі болып өзі де болмағаны көрсетірген кіші, менің үшін өзі жоғалған кіші ол. Міне соңа көретігі
әллә ни акыллы сүз әйтә алмам. Үзен үзе хөрмәт иткән кеше башкаларны да хөрмәт итә. Мин шуңа күрә хөрмәт итәм. Үзен үзе белгән һәм белеп хөрмәт иткән кешене. Булай дип әйткән идегез, Әхтәм абый, мәхәббәтне эзләмиләр, мәхәббәт үзе эзләп таба ул дидегез. Һәм минем тормышымда да нәкъ шулай булды дидегез. Тормыш иптәшегез белән ничек танышып киттегез? Случайно. Мин Минзәлә театрында эшләдем бит, онны бетергәннән соң. Мине көмеш медальгә бетергән идем мин онны. Медаль миңа кайтмады. Баягы үзләре аны әйткәннәр. Шулай итеп мин кирә алмый калдым институтка. Кайда гомер үткәрергә? Минзәлә театрына артист булып бардым. Юк, баяны инде уйнаучы булып килдем. Баянчы янәс. Хәзер үземнән үзем генә көләм инде. Андай баянчылар буарлык кандай. Вот шул театрда жүргәндә Минзәлә театры эшләп Сивил дигән спектакль, Сивил Җаппарлы пьесасы икәнен хәтерлим. Ниндидер бер картыем инде мин анда. Ул шәлем бәйләгән, әнисенең пальтасын кигән, утыра, ул кызы бөтенесе көнбагыш ашый. Яка вакытта ашап утыра. Бу бер нәрсә дә ашамый. Вот шул бер нәрсә дә ашамый спектакльне көтеп утырганга күрә хөрмәт булды микән инде случайно дигәннән башланды бит. Аны мин зав кылып кайттым, аны ул кыз калсын әле соннан дип. Шул кызны алып кергән зав кылып, Ну, нәрсә сөйләшәсең инде, анда сөйләшү вакыты юк. Исемен сораганмындыр инде. Исемен әйтте инде ул. Адресын сорадым. Хәзер без Шипкинчылар укырга килдек бит Мәскәүгә, так бит. Укырга килдек. Бүтенесе кызларына хат яза. Менә шушыны кыз дип инде минем кызым дип, маңа хат яздым. Ул җавап бирде. Җавап бирде. Шул хатлар исәм миндә. 280 хат ул язган мине укыган чорда бит инде. Әйтәм бит, дәрәҗә җаулап алына, мәхәббәт үзе таба. Ул мине тапканмы, юкмы, мин әйтә алмыйм бүгенге көнне. Но мин таптым, менә шуннан аерылмадым. Ничә ел булды инде бергә булганыгызга? 64 ел яшибез бергә. 64 ел. Аның 64 елның 4-се әйбәт булса, 60 авырлык белән үткәндер инде аның. 3 бала карап үстерде. 3 бала. Әйбәт. Бала карау үзе бер зур эш. Әхтәм абый, һәрбер кешенең Аллаһ Тәгалә үзенең юлы бар диләр име? Сезнең ничек булды ул? Бармы ул сезнең? Күңелегездә Аллаһны йөртәсезме? Кемне Аллаһ Тәгалә? Әйе. Мин теге мактаның алмыйм, менә намаз укыйм дип та, ураза тотам дип та. Сез бит хаҗга барып кайттыгыз бит. Хаҗга да барылды, хаҗга булдым. Ә менә үзегезнең ничек менә дингә мөнәсәбәтегез? Дингә мөнәсәбәтем бик акылдан шашып котырмасалар. Үзләре ышанган икән, шуңа ышанып һәм башканы итәргә тырышып, мораль белән җафаламасалар кешене. Мин аларга мәрхәмәтле һәм рәхмәтле. Бар бит. 3 тиенлек дин тотса, 5 тиенлек кеше яфалый башлый. Минеңне тотмаган бит дие, ашага җавап ней, бит. Менә җавап бирәсегез килмәсә җавап бирмәгез, ярым Әхтәм абый. Ә менә бу бакыйлыктан куркмыйсызмы? Нәрсәдән? Бакый тормыштан. Мәңгелек тормыштан, теге дөньядан, ничек дип әйтим, үлемнән. Ничек дип әйтсәм, дөреслеккә туры килер икән. Мин шундый карашта үлгәнсең икән, терелү юк. Дин нәрсә дип аңлатса да, ансы бер мәсьәлә, әйбит. Ну, үлгән икән, инде терелү өмет итәргә кирәкмәй. Теге дөнья дигән әйбер ул, ана шушы хыял дөньясы инде ул. Әледән әле менә матбугат битләрендә сезнең язмаларыгыз бастырылып чыга. Анда сез менә үтә дә милләт өчен, тел өчен, мәктәпләрнең менә бу укыту системасы турында борчыласыз. Кайчан менә бу турыда уйлана башладыгыз, Әхтәм абый? Мин мәктәпләр укытулары турында
artık xiyallana almayayım. Çünkü benim kuşumda değil. Men ana o'zgartibga narsa da bo'lsa istiy olamman. Men shu turdagina o'ylay olam. Ana men aning uchun men istiy olam tölke o'zimning yozgan aybirlarim bilan gina. Mana hozir bigrakda menim kamali Miras jurnali bütün narsamni bosib kela. Labib Liron redaktori. Shunda endi men qo'llanam. Ne o'zimning mana hozir menga zakaz bo'ldi. Osiya Xayrullina degan o'qituvchi bor edi. Marhuma Indol mana onun turunda zakaz bo'ldi. Mana kim turunda yozsang da ul kishini hurmat etarga kerak edi. Onun bilan bo'lgan biror epizodni esga olirga. Men Osiya opa bilan gil bahslashadirim. Ssenический sahna tili degan predmet bor deb netadilar. Men aytam sahna tili yo'q. Obraz tili bor, obraz tili. Obraz tili deb aytsang, men aytam durust bo'lar edi. Sahna tili birgina bo'lmay aytam, birgina til. Ana alay deb shuni ul mana ko'tara olmaydi deb bahaslashib ketadirik. Кешеләр сезнең турында нинди фикер йөртүләре сезнең өчен мөһим нәрсәме? Benim işigine tügel kişilerin özün turunda ne uylauları ol her kişi için de mühim. Ol bit senin kiraklı işviller şıgırlanasın mı? Tügel mi? Şunu главный şol bit. Главный eğer de benim işimni kütüp duralar iken evet. Demek men kiraklı iş işleyim. Demek men hürmetke layıklı. Evet. Eğer de indi ne ol Aybit spektaklın şamasa indi. Kiraklıkta sonun kadar gene sundan çıkab etindi. İşini uşatkanlar iken demek özüngni de uşatkanlar degen söz sulay bulup çıgatı bilmeni. Mene namusna gana alsaydı. Ne? Bashirov'ның namus degen romanı boyunca düşürülgen. Вот. Onda indi. Ну, ул бестселлер булган инде ул вакыттагы. Анда кешеләр бит тизрәк илләренә кайтып, шушы фильмның һәр сериясын калдырмыйча карап барырга тырышканнар. Ул вакыйга булган ул заманында шулай бит. Ул вакытның конфликтларында күрсәтергә тырышкан хәтерләйсездер. Әхтәм абый, менә бүгенге көнегезне ничек уздырасыз? Нәрсәләр белән шөгыльләнәсез? Язасыз күп инде, китапларыгыз чыкты, бастырылды. Китапларым күп чыкмады әле, 3-ме, 4-ме. 3 китап чыкты, Это тагын шынлап әйткәндә 10 томлык язган әйберләрем бар. Вот шуларны китап итеп хотя бы 5-сен чыгара алсам, мен нәрсәдер калдырдым дип әйтә алыр идем. Өземнән нәрсәдер кала дип. Бүгенге менә шулар. Мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән саубулашам. Һәр көнегезне матур фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз.